Бірдем дәүләт имтиханнары якынлашкан сайын, укучы балаларда борчылу тойгысы арта бара. Имтиханны уңышлы тапшыруда мәктәп укучысының белеме генә түгел, психологик халәте, кәефе, үз-үзенә ышанычның ныклыгы да зур әһәмияткә ия. Ә буларны әти-әниләрдән башка эшләп булмый. Шушы максатта мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт ата-аналар өчен ел сайын акция үткәрә. Кіру белән ук каушата, күп камера карап тора. Уже кергәндә ишек төбендә бик күп кеше каршы алгачтан сразу игътибарында китә. Әти-әниләр җыелышып, хәзер балаларыбызның нәрсә үтәсен белеп кайтабыз дип санабыз. Аларга инде шушы авыр имтиханнарын биреп чыгарга. Акция барышында әти-әниләргә имтихан вакытында балалары узачак барлык этапларны үтү мөмкинлеге булдырылды. Теркәлү, телефон һәм рөхсәт ителмәгән шәхси әйберләрне тапшыру, имтихан алды контроле, бланк тутыру, аларны тапшыру кебек процедураларны алар үз күзләре белән күрделәр. Бу чара үткәрелә ата-аналарны бердәм дәүләт имтиханының кагыйдәләре, процедурасы белән таныштырыр өчен. Алар металл рамкадан үтүдән башлап результатларын алганга кадәр бөтен этапны үтәләр. Акциядә катнашучылар 1 сәгать дәвамында база дәрәҗәсендәге төрле типтагы математика биремнәре эшләп карады. Шулай итеп, әти-әниләр мәсьәлә мисалларының төрләре белән таныша алды. Нәтиҗәләр акция көнендә үк билгеле булды. Балалар тормышының бу этабын үтүдә ата-аналар киңәшче, ярдәмче булырлар. Дәүләт сынауларын укучыларыбыз уңышлы тапшырырлар дип ышанабыз. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.